Салам достар, шоу-біз тапшырында бүгін қонақта популяр артист, юморист, ТМТV премиясы лауреаты Рифат Зарипов. Салам. Салам, Дамир. Неше хәлләрең? Аллага шөкер, әлхәмдулилlah. Кайф күтәренке, вообще суперский кайфлар. Кайфлар яхшы, чөнки без бүген Казан өстендә самолетта очачакбыз. Куркасыңмы? Син самолетта очарга курканың бармы? Фобияң бармы ул яктан? Самолетта очарга курканым бар. Бүген куркасыңмы? Бүген юк, бүген куркмыйм. Бүген бит бергә очабыз. Шуңа күрә дуслар, якын кешеләр янәшәдә булганда бер дә куркмыйм. Аллага тапшырабыз да очабыз инде. Biraz каушатамы? Әллә нинди уйлар килә башка. Син әле мондый самолетта, менә шәхси самолетта беренче тапкыр очасыңмы? Мондый самолетта беренче тапкыр очам, ләкин рәхәт, күңелле, миңа ошый. Куркытса да барыбер рәхәтлек кичерәм. Борт проводник булып барасың бит син, үзең теге рульдә утырасың киләме? Юк, бик алай рульдә утырасы килми, әле карап барырга да куркыныч. Без әлеге мизгилләрдә без Казанның нәкъ үзәгендә Кыл Шәриф Кремль өстендә очабыз. Якыннан күрү, истән күрү үзенә бер шундый күңелләр күтәрелә, позитив дөресен әйткәндә. Монда очу куркулыгы югала дөресен әйткәндә. Казан бигрәк зур икән, матур икән, өстән икенче төрле күренә. Хәтта Казан гына түгел, табигать та үзенчә башка төрле, хәтта ана җанварлар да күрдек бит инде, кушылар, буланнар, кабаннар, куяннар. Барысы да бик күңелле, бик шәп икән. Әле булай матурдыр дип уйламаган идем мин. Әле утырган мизгилләрдә бераз теге төрле уйлар килә дигән идең. Хәзер инде без бер 10 минут артык очабыз. Андый уйлар югалдымы? Куркыныч уйлар. Андый уйлар югалды да, баштан чыктырып куркынычрак кебек иде. Шушы бәләкәй генә нәрсәгә менеп искә менеп очулар. Хәзер инде күндек, хәрәкәт, хәзер матурлыкны каранып, сокланып кына йөрибез. Рәхәт мизгелләр хәзер. Син инде иң кызык урында утырасың дип әйтергә була, сиңа алдан да күренә. Пилот янында да утырасың. Үзеңә дә менә шулай тагын килеп пилот урынына утырырга хәзер теләк бардыр дип уйлыйм. Әзме күпме бәлки минем ышансы килә торган теләк бар иде инде ул балачактан ук. Менә хәзер ниндидер уй кирде син әйткәчә, бәлки анарга укыталардыр, өйрәтәләрдер, укып үзегә шундый бер бәләкәй самолет алып ышансы килә башлады минем. Непередаваемые ощущениялар. Вообще шәп. Монда шуннан да, монда үзеңә булырга кирәк, монда әйтеп аңлата торган түгел бу. Вы, наверное, сегодня слышали, как мы кричали. Также кричат другие посетители, другие клиенты. Ну, люди все эмоциональные, разные, то есть поэтому кто-то кричит, кто-то молча переносит перегрузки. Рифат белән инде юлга кузгалдык. Рифат, юлга чыкканда бисмиллалар укып чыгасыңмы, ничегрәк? Һәр вакытта Аллага тапшырып чыгам инде, бисмиллалар укып чыгабыз, бөтен белгәннәрне укып, юлга чыгам. Эш башлаганда да бөтен юлда һәр вакытта барыбызга да шулай язсын инде ул. Юлда үтә инде артистның гомере дигәндәй, син дә гел юлда үзең барасыңмы, яисә инде командаң белән автобуска тиялеп, микроавтобусларга тиялеп йөрисезме, ничегрәк? Син теге команда алдан китә, группа алдан, аннан соң син генә үзеңнең текә машинада утырып барасыңмы? Юк инде, төрле вакыт була. Кай вакытта минем айрым группа инде, группа Газель белән, аппарат белән анда йөриләр, барысы бергә. Мин дә шунда йөрим. Әгәр инде минем көндезрәк эшләр булса, үземнең машинада баргалыйм. Бергә дә йөрибез. Юк, анда теге эреләнеп, теге алдан барыгыз, мин әзергә генә йөрим дигән әйбер юк. Мин үзем дә шулай ук булышам, йөрим, эләм, эшлим, бөтен әйберләрне үзем дә шулай ук бергә группа белән йөрим. Юлда инде төрле хәлләр була. Һава торышында бит инде карлар явып, теге юлларны чарайырга мөмкин. Сыңга калып килгән мизгилләр буламы? Шундый моментлар концертка? Әйе, андый вакытларда булган инде.
кай вакытта менә былтырларны буран вакытларында әз генә соңгара килеп җитәбез кайбер районнарга, инде ул Башкортстан якларында булды. Зал тулган, кеше утыра, монда инде теге мәдәният йорты хуҗалары киләләр, юлдалар, алар килеп, шул тамашачылар белән бергә сәхнәне әзерләп, ясап, бергә шулай концертларда куйгалаган булды, андый хәлләр дә булды. Рифат, син кызу йөртүче шофермы, яисә инде шул 100-120 белән генәме? Төрле вакыт була, төрлечә була. Кай вакытта мин әкрен генә барам, уйланып барам, я җырлап барам, я шунда, я баштагы уйлар белән барам. Инде эш буенча барсам, ашыгычрак булса, ашыгам инде, штрафлар күп килә инде миңа. Үзеңнең җырларны тыңлыйсыңмы, үзеңнең чыгышларны карыйсыңмы син? Андый кешеме син? Менә иң яратмаган ни инде үземне күрә алмыйм инде мин. Видеодан да шулай торалармы инде, шулай кыланалармы, үземне сүгеп бетерәм инде мин карый башласам. Үзем белән бер вакытта да рус әйтмәшлек недоволен инде мин. Ниндидер менә теге кемдер карап сакланып утыра, вакыт теге әйткәнмендер дип инде. Вот шулай дип чыгам, вот матур костюм кигән, матур иткән. Белмим, менә миндә андый нәрсә юк инде. Менә үземне күрсәм, менә хәтта мин менә бу сюжетында хәзер сөйләп аралашып барабыз бит. Ул тапшыру шоу бездән күрсәтәчәкләр. Мин аны да карарга уялып утырачакмын инде. Гастрольләргә килгәндә гастрольләр белән чыгып киттеңме инде? Гастрольләрне сентябрьнең 26-сыннан башлаган иде инде Башкортстан якларыннан. Бер ай, 24 көн Башкортстанда булды, октябрь ай, Оренбург белән бергә бәйләп кайттык. Хәзер тулаем ноябрь, декабрь Татарстанда, инде Татарстан буйлап йөрибез. Аннары янәдән Башкортстанга барам февраль айларында. Быелгы программа калган программалардан нәрсә белән аерыла? Гомумән аерыламы? Аерыламы дип белмим инде, андый теге елдагы шикелле дип әйтсәң була, елдагынан аерылмалы буларак быел инде теге шаяру да бар инде, әлбәттә, шаярабыз да, җырлыйбыз да, биебез дә, ләкин быел әз генә 1-2 җитдирәк җыр да бар, җитдирәк әйтә торган фикер дә бар концертта. Кай вакытта теге узган концертлар бәлки фикерсезрәк тә булгандыр инде, быел ниндидер бер фикер дә әйтәсе килә инде, үзебезнең шундый әз генә тәрбиявирәк булса да, сәхнә бит инде тамашачын тәрбияли торган җир дип беләбез бит инде без аны, шулай дип укыттылар, шулай дип өйрәттеләр. Гел бит инде шыртыйлы булып тоже йөреп булмый бит инде, гел теге сикереп тә бип тә теге килде китә юллар гына сөйләп. Тамашачы бит гел андый гына түгел, залда бит тормышның астын, өстен, агым, карасын күргән ул яшьтәге тәҗрибәле абыйлар, апалар утыра залда. Шуңа күрә инде гел аларга да гел сикерү генә кызык түгелдер. Әлбәттә, алары да бар, шаярулар да бар. Теге гел җитдиләнеп китеп теге акыллы әйберләр генә сөйләмим инде. Аның өчен бөтенләй дим акыллы булырга кирәк. Син инде юморист, пародиялар ясаучы да беләбез, әзмәз генә. Пародиялар кемнәргә бу елны бу программада бар? Пародиялар, мин алай үземне пародия остасы димәсен, пародия остасы инде ул башкалар, пародистлар бар. Пародиягә түгел, мин артистлар белән бәйле кызык булган хәлләр турында сөйлим. Ул әйберләрне концертка килегез әле, концертта күрәсез. Башка пародистлар, башка юмористлар бар дисәң, менә соңгы елларда конкуренция сизеләме ул менә артистлар арасында? Конкуренция бардыр инде, конкуренция булырга тиеш, чөнки шул конкуренция булу кешене эшләтә бит инде ул. Менә бу тегеләй әйткән, бусы булай әйткән, кара миңа да калмаска, миңа булай итәргә кирәк, миңа яңалык, миңа аны кабатламаска кирәк, миңа тегеләй әйтергә дип, инде бер эшләргә бер этәргә бирә торган инде әйбер дип саныйм инде ул артистларның булуы да. Тамашачы инде барыбер үзенең яраткан артисты буладыр дип уйлыйм инде, барыбер үзенең яраткан артистына бара инде, яратмаганына инде бармый инде ул. Башкортстанда буласың, Оренбург якларында, Татарстанның районнарында, кайсы якларда менә җылы, менә үзенчәлекле дип кабул итәләр? Һәрбер районның, һәрбер якның үзенең үзенчәлеклеге бар. Ул теге әйтеп булмый, менә Казанда әйбәт тегендән начар, монда әйбәт теге җире начар дип. Төрле урыны бар, төрле җире бар. Менә Башкортстан ягы бик җылы кабул итә, әлбәттә, сүздә юк. Татарстан районнары теге мин әйтә алмыйм, менә бу район, менә бу район начар инде дип, алай дип әйтеп булмый. Безнең юлыбызда инде алда погонлы абыйлар басып тора бугай. Без инде әңгәмәне шәй артында әкрен генә сөйләшеп, әле тагын темаларны күтәрербез, алга таба күрешербез. Инде килеп җиттек, Аллага шөкер, дип әйтәсе килә. Рифат, инде сине Салават абый Фәтхетдинов укучысы буларак күбесе белә. Бу синең иҗатыңда, синең концертыңда нинди булса тәэсир ясадымы? Мин чыннан да Салават абыйның шәкерте инде, аны инде күпләре белә инде. Тәэсир ясады инде, әлбәттә, Салават абыйның мәктәбен үттем, Салават абыйда эшләдем, аның белән да укыдым, анардан бик күп тәҗрибә тупладым, аның өйрәткән сүзләре белән, аның хәйр фатихасы белән йөрибез, эшлибез.
Салават абай менә дөресен әйткәндә ничегрәк ярдәм итте? Ярдәм иттеме ул менә матди яктан, яисә инде психик яктан инде булыш бирдеме? Моральный ярдәм итә ул һәрвакытта киңәшләреннән ташламый, һәрвакытта өйрәтә, менә булай эшләргә, менә булай эшләмәгез, менә булай итегез, тегеләй итегез, булай итегез дип һәрвакытта киңәшләрен биреп тора инде. Хәер, Фатиха сорагач мен алардан хәерен бирәм, Фатихасын бирәм, хәерен атаңнан кайтып сора дигән ил миңа. Менә Салават абыйның бер ягы бар аның. Ул берәр артистны, берәр студентны мактаса, Салават абый макты икән, ул юннигә түгел инде, ул шуннан белән бетәсең дигән сүз. Кемне ачулана, кемне сүгә, ул хәерлегә, ул шуннардан була. Ул мине 4 ел буе сөкте, аннары үзенә эш калды ул. Шуның белән бергә шуннан эшләп киттек, шуннан аралаша башладык инде, шуннан якынрак эшли башладык. Мактаган кешесенә нишләптер үзе күз тидерәме соң ул шулайрак. Бер Салават абый макты аны, ох, бу шундый, бу мондай, моның шундый киләчәге, тегеләй киләчәге булай дип, тегеләй әйтә, булай әйтә, ләкин ничектер башка төрле була ул. Менә кемгә әйтә, синнән булмый, синнән юк, или шундый кешендә Мотивация тудырадыр ул бәлки. Мотивация тудырады, уята теге, Салават абый шулай дип әйтте, менә мин сиңа күрсәтәм әле, менә шулай эшлим әле дип. Может, ниндидер ачу беләндер, может, чыннан да инде белмим ничек. Сине димәгәндә әрләгән син инде ачу белән шулай Аллага тапшырып концертлар белән юморист, җырчыга әйләндең. Биисең дә әле. Күңелдә син менә кем? Күңелеңә кем дип уйлыйсың? Яисә җырчы, яисә популяр юмористмы? Белмим иде, миңа инде аларның икесе дә үзем өчен якын инде мин инде кайда булса да кычкырып җырлап җибәрәм инде ул юлдамы, ялдамы, мунчадамы, машинадамы дигән шикелле үземә кызыклы әйберләр булганны карарга да яратам, укырга да яратам, тыңларга да яратам. Миңа юмор да, җыры да, бию да барса якын инде. Мин теге ул хәтлек барсында теге профессиональ дәрәҗәдә биемим инде, профессиональ дәрәҗәдә бәлки җырламыймдыр да, профессиональ дәрәҗәдә бәлки шаярым да түгелдер. Ну, мин менә халыкка ничек якын үземнең эчемдә булганнарны чыгып сәхнәдә сөйлим инде, халык белән уртаклашам, бүлешәм. Күбрәк безнең концерт аралашуга корылган инде, тамашачы белән аралашам. Мин теге ятлап килгән әйберләрне сөйләмим. Бер концерт бер төрле була, безнең бер концерт бер төрле була. Теге көн сайын бул. Шабылым белән бармый инде, теге менә шул ни белән барай, шул бер куелган әзгә ни бар. Көндә төрле үзгәрә инде ул. Тамашачыдан да тора, миндән генә тормый инде ул. Инде менә бу арада синең инде гаиләң дә бар хәзер, улың да бар. Гастрольләргә чыгып киткәндә аларны аласыңмы кайсы вакытта, яисә инде өйдә генә торалармы? Мин бит әле гаилә дип малай бала бит әле яшьтә 2 ай гына, 3 ай гына була бит әле. Кая аларны иртәсен инде бала интектереп. Алар өйдә торалар, алар миңа дага кылып, теләп, теге борчылып, айгырып инде шатланып өйдә торалар алар. Мин шатланып алар янына кайтам, алар шатланып мине көтеп торалар. Өйдә алар. Тормыш иптәшең инде диләре, улың ялгышмасам Ислам кемгә ошаган әле билгелеме, күренәме? Көндә үзгәреп тора инде ул, баштан туганда миңа ошаганда кебек иде. Хәзер инде үсә әнисенә ошаган, әнисенең бәләкәй фотографияларын куеп карыйбыз балачактагы. Копия инде, бөтен хәрәкәтләре дә, бөтен күзләре дә, йөзләре дә характер белән миңа ошаган ахыры. Хәтта әнисе дә инде тик тора торган кеше түгел, ут инде ул, иртән тора, кичкә хәтлек менә энерджайзер шикелле инде. Инде гаиләле артистларга ул хас сыйфат, кемлә шу хисе, яисә хатыныңнан, яисә синнән хатыныңа өйдә генә кала бит инде. Кемлә шу хисе бармы менә ул яктан ничегрәк? Минемме? Хатынгамы? Яисә хатынның сиңа? Хатынның миңа бар инде, хатын көндәшә. Хәзер бит интернет заманасы инде. Барыбыз да Инстаграмнар, WhatsApплар, контактлар, бик Контролер итә. Контролер итә, карап тора. Анда язалар инде. Анда инде миңа теге мәхәббәт аңлатып язмыйлар инде, алай теге менә Рифат син кирәк, син яшәп алмадың шәйләр юк инде. Теге хәлләр сорашалар инде, кайсы якка киләсең фәлән итәсең. Мин инде кич концерттан кайткач шунда контактта утырам, язышам инде. Диләрә инде шунарга гына көнләшә инде, көннәр белән язышасың, нигә язышасың дип. Әрләшкәнең зор менә шул темага. Туктагарыгыз бармы деген. Әрләшкән генә түгел. Хәзерге мизгелдә, хәзерге безнең эстрада халәтендә күп кенә кешеләр әйтәләр, моң җитмидиләр, әхәң җитми, мәгънә җитмидиләр. Син ничегрәк карыйсың? Менә мәсәлән, синең концертларда шул сикереп, җырлап биеп йөрим дисең, әмма әкрен генә җитдилек тә керә башлады. Син дә моңа колак саласың әле? Колак салам дип колак саларга кирәктер инде ул. Моң җитми, моңлылар да бар инде, нишләп җитмәсен? Моңлы җырчыларыбыз да бар, моңсыз җырчыларыбыз да бар.
бар, дәртле җырчыларыбыз да бар. Һәрберсе дәртсезләре дә бар, барысы да бар, дәртсезләре дә бар. Барысы да бар. Һәрбер артистның үзенең тамашачысы була инде аны. Менә син моң ярата торган кешегә моң яраткан кеше килә инде, моң яратмаганга моң яратмаганы килә инде. Аны берсен дә куып китереп булмый бит. Син мине ярат дип әйтеп булмый тамашачыга. Рифат, инде синең әлегедә баягы авырлыкка хәзер ничә килограмм син авырлыгың? Ул весга постоянно бәйләнәләр инде. Үзем сөйләгән мин аны да лифт йөртмәде дип хәзер гел бөтен җирдә сорап шул вес. Вес минем шул Оренбург регионы вес инде 56. 56. 59 идең, әзрәк әзәйгәннән. Тугылыйм, 59 тугылыйм. Кая анда вес бар иде, тикшереп карарга кирәк. Вес тикшеребез ала бездә шул ортнага минем ничә ел инде шул ашасам да, ашамасам да шул ризыгара митүгә. Тазарудан куркасыңмы, тазарасың киләме? Тазару бу сәламәтлекме или мондый тазарумы? Тазару эрелеп китә. Ансы кирәкме инде, ансы миңа кирәкме, ансы миңа хәбитен 28 яшькә хәтта шулай яшәгән, калган тагын бер 80 елны шулай яшәсәк, ничә вагына булыр дип уйлыйм. Гаилә белән, Диләрә белән, балаң белән кая ял итәргә яратасың? Вакыт табыламы ял итәргә, кайбыса чыгып кирергә? Була, яллар булгалы, ял иткәндә инде җәй көннәрендә паркларда йөридер инде, коляскалар белән яки берәр шундый тыныч җирләрдә барып, күл буйларында, урманнарда, шулай кызыклар карап, үзебезчә йөрибез инде, сапитләрдә, шундый, әллә нинди ниләргә түгел инде. Менә шу ресторанга кай вакытта килеп утырабыз инде, бик сирәк кенә булса да, шунда килеп чәй ичеп китәбез. Бала белән булгач бик күп җирләргә барып йөреп тә булмый бит. Ул ара, куя, аның йокыга китә, ул син планлаштырып чыгып китәсең, шунда йөринтә, ул йоклый аны. Уятсаң, каприз башлана. Шуңа күрә. Болай җылы якларда, кайсы якларда булганың бар? Киләсе елларда барасың киләме? Точно, без бит әле шушы яшькә җитеп яңа беренче тапкыр инде нигә бардык быел? Грециягә, шул Крит утравына барып кайттык, баланы чөчедә калдырдык да, 10 көнгә анда бардык җәй көне июль аенда ял итеп кайттык шунда. Рәхәтләнеп, кызык булды ул. Рәхәт икән ял иткән югы анда җиргә барып. Күп кенә яшь артистлар инде ымтыла татар җыры фестиваленә эләгергә, халык сайлаган җырлары белән бергә Алтын Барс премиясын отырга алырга дип әйтәсем килә. Менә синең татар җыры турында ниндирәк фикерең, ләгәсең киләме шул фестивальгә? Татар җыры ничәнче тапкыр? 17 тапкыр бара. Бик матур фестиваль инде ул, бик әйбәт күренешле эшлиләр. Шуймы дидеңме син, нәрсә дидең әле? Ләгәсең киләме? Ләгәсең киләме? Ләгәсе килә дип әйтергә тиешме инде мин монда? Чакырсалар барабыз инде, чакырмасалар бармабыз. Менә син үзеңнең программаны уйлаганда, юморны сайлаганда нинди теманы алырга яратмыйсың, нинди темаларны сайламас идең? Безнең инде менә 4нче сезон китте, 4нче ел эшлибез. Мин үзем беләм, мин бер тапкырда теге билдән түбән аның шәйберне сөйләгән булмады һәм шушы әйбер кермәсен идем теге. Урысчасы пошлость диләр бит инде, шушы уятсыз әйберләрсез генә шаяру булай да сөйләп була бит инде, тормышта бик күп бит инде, тормыш үзе мәзәк бит инде ул кырылган. Шуны күрә белеп, шуны алып, мин шуларны кызык итеп сәхнәдән генә сөйлим инде. Нинди темаларны яратасың менә күбрәк күтәрергә? Нинди тема дип, көндәлек тема. Менә хәзер менә да без хәзер синең белән яшәп утырабыз, аралашып. Бәлки менә моннан бер кызык килеп, мин аны кызык итеп шулай концертта да сөйләргә мөмкинчелек бар бу минем өчен. Менә бүген самолетларда ачтык бит инде, нисәләр булды, нинди генә кызыклар күрмәдек. Шушыннардан кызык таба белеп, матур итеп күрә белеп, аның нюансларын күреп, матур итеп сөйләсәң, бер инде уятсыз әйбер юк бит монда. Шушыларны матур сөйләп тә аны кызык итеп көлдереп була бит инде. Юмористлар инде арта күбәя бара, алар бар. Алар арасында синең уйга башка андый фикер килгәне юкмы? Юмор фестивале оештырырга, җыр фестивальләре шактый баралар. Юмор фестивале әле аның хәтле таралмаган. Юмор фестивале оештырырга телисең, кем белән дисең син? Юмористлар белән бергә инде. Шулай инде, һәрберсе минем андый теге ул хәтле менә юмористларны җыеп бергә концерт куясы дигән андый уй менә син әйткәч кенә хәзер килде. Андай бер булма. Но аның эшләп караучылар бик күп булды бит инде. Элегрәк инде аны 5 татар дип Алмаз абый Хамзиннар индан да, Алмаз абыйлар, Рәшит абыйлар шундый Равил абый Шәрифләр алар бергәләшеп тәйдиләр. Тоже закка бармады. Әйтәләр бит теге. Аннан соң инде Раил абый Садриев бик күп теге татарның ние дип эшләргә кирәк дип татар каймагын бергә бөтен ниләрне юморны бергә җыеп бөтен юмористларны җыеп эшләргә
ул да гомере кыска булды, озак бармады. Бүтән теләүче кешеләр дә бик күп булгандыр. Ул бездә татарда улай бер була алмый шикелле дип уйлыйм мин. Раил абый Садриев турында әйтеп уздың. Ялгышмасам, син үзеңнең иҗатыңда алар белән бергәләп беренче тәҗрибәң шуннан башланып киткән дип әйтергә була. Ниндирәк роль башкардың, ниндирәк вазифалар үтәйдең ул командада, труппада? Әйе, беренче иҗатка адымнар мин Илсия Бәдретдинов группасында төркемендә башладым. Бер 2-3 еллар бергә эшләдек Илсия белән, Илсия Бәдретдинов белән. Шулардан гастрольдә кайтып барганда, беренче елны эшләгәндә, балык бистәсенә кайтып барганда, без күрештек Казанга кергәндәрәк инде. Раил абый Садриевлар, алар тоже ниндидер бер спектакль белән кайтып баралар, шунда күрештек, очраштык та, аларның Исерек Айниса Хәерче Байса дигән спектакльләре барадыр. Шунда Ренат абый Рахмәтуллин гастрольгә киткән, ул анда милиция ролен уйнап. Һәм мине чакырдылар инде. Әйдә, Рифат, бер ике атна безнең белән барып кайталар ди. Менә сиңа дисксын, менә ирен, иртән шушы рольне уйнарга кирәк дип. Мин беренче курс студенты аптырап кайтып төне буе шушны карадым, өйрәндем дә. Аннан соң инде гастрольгә чыгып киттек. Ике атна Татарстан буйлап инде, шул Минзәлә, Әлмәт, Чаллы, Казан якларында концертлар белән гастрольләр белән йөрдек. Әлбәттә, Раил абыйлар белән дә эшләдек, Илсияләр белән дә эшләдек. Аларның һәрберсе дә зур тәҗрибә бирделәр, алар өйрәттеләр, алар аңлаттылар. Мин хәзергә хәтта рәхмәтлемен Раил абыйга да, Илсия Бәдретдиновга да, аның ире Илфак Шигап, Илфак абыйга бик зур рәхмәт, шунда Салават абыйга барсына да бик зур рәхмәт. Шәмсия абыйларга, алар минем тормыштагы укытучылар, өйрәтүчеләр, алар минем хәтта ничек сөйләшергә, ничек тотарга, сәхнәдә ничек булырга, теге әллә кем булмаска, гади булырга, менә ничек бар, шундый булырга икән өйрәтеп аңлаткан кешеләр. Мин аларга һәр вакытта рәхмәтлемен. Рифат, инде үзең менә бүгенге көндә артист булмасаң, башка эш кешесе булсаң, нинди һөнәр кешесе булыр идең синеңчә? Белмим инде, мин мәктәпне бетергәндә минем 2 ел дип шундый фикер бар. Артистлыкка китергә микән, яки Исламский университетка керергә микән дигән шундый уй бар. Чөнки бабай мулла, оныгы булам инде. Безнең бабай мулла, 40 ел авылыбызда дин тоткан кеше, ул теге сугыш чорларында инде шул вакытларда тоткан кеше. Шуңа күрә минем шундый мулла булырмындыр дип торам инде. Мулла. Алла бирсә. Бу инде әлбәттә теләк, ният кенә инде. Әле бусы барганда бусын эшләргә кирәк. Монда бит инде ике якында алып бара кирәк инде әлбәттә. Теге мулла булып та артист булып та йөреп булмый. Син булай намаз укыйсың, укый беләсең. Җомгаларны калдырмаска тырышам инде. Инде бүгенге тапшыруыбыз, бүгенге аралашуыбыз әкрен генә ахырына якынлашты. Бетте дә менә инде. Мин әле күпме сөйләшеп утырабыз дип уйлаган. Ошады ахырсы. Ошады, барсы да ошады. Бик зур рәхмәт сезнең белән әңгәмә кырганыгызга, чакырганыгызга, булганыгызга. Бүгенге көн онытылмаслык бер мизгел булып, хатирә булып истә сакланыр дип уйлыйм мин. Рифат, үзеңә бик зур рәхмәт килгәнең өчен. Һәм инде әлеге мизгелләрдә без сезнең белән саубуллашабыз. Пока-пока. Пока.